Татарстан радиосы һәм Татарстан авазы интернет радиосы үз тыңлаучылары белән тыгыз элемтәдә яши. Милли әдәбият, сәнгатьне халыкка җиткерүдә, яшь буынны классик үрнәкләргә нигезләп тәрбияләүдә яңа алымнар куллана. Әле күптән түгел шагыйрьләр Хади Такташ, Хәсән Туфан, язучылар Гомәр Баширов, Мөхәммәд Мәхдиев, җырчы Фәридә Кудашева, композиторлар Салих Сәйдәшев, Нәҗип Җиһановның юбилейлары уңаеннан атналыклар узды. Бу атна каһарман шагыйрь Муса Җәлилнең 115 еллыгына багышлана. Бу турыда тулырак сөйләү өчен без Татарстан радиосының әдәби нәфис тапшырулар редакциясе баш мөхәррире Нәсим Акмалга берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Хәерле иртә, Нәсим Рәшитович. Күп хезмәт эзләнүләр нәтиҗәсе булган яңа проектка алынырга ничек тәвәккәллек иттегез? Менә моңа кадәр дә бит инде без атналыклар үткәреп килдек. Шушында зур шәхесләрнең юбилейлары уңаеннан атна буе аларга багышланган тапшырулар, аларның әсәрләре эфирга чыкты. Һәм менә бу халык арасында бик зур яклау тапты дип әйтергә мөмкин. Бик күп рәхмәтләр килде безгә. Халыкның һич кенә дә ялыктырылганы, ялыкканы сизелмәде. Инде Җәлилгә килгән чагында Җәлил дөресен әйткән чагында безнең халыкның йөзаклыгы, безнең бөтен дөньяга теге бренд булырлык бер кешебез. Кайда гына барсак та без Җәлилне байрак итеп бара торган кешебез. Шуңа күрә без аңа кабат-кабат кайтырга, аны дәреслек итеп өйрәнергә тиешбез. Шуңа күрә инде кабатлап тору ул һәр вакыт өйрәнүнең, белем алуның нигезе. Яңа тапшырулар һәм фонд тапшырулары бергә үрелеп эфирга чыгып бара. Без монда инде әлбәттә Җәлилчеләрне аерым-аерым атап китәчәкбез. Аларның батырлыгының әһәмиятен халыкка аңлатачакбыз. Хәтта аны беләләр, менә яшьләргә тагын бер кабат-кабат аңлатып торырга кирәк. Һәм менә бу әйбер безнең милли горурлыгыбызны, горурлыгыбызны уята торган бер әйбер булырга тиешмәя калса. Радионың алтын фондында сакланган материалларны туплап тапшырулар әзерләүдән тыш тагын нинди яңа алымнарны кулланасыз? Радио фондыннан әлбәттә оригиналь тапшырулар да эшләнә, әйткәнебезчә. Ләкин инде монда төп өлешне менә шушы зур материалны, Җәлил әсәрләрен, булар инде радио фондында кадерләп саклана торган безнең мирасыбыз. Дөресен әйткән чагында шушы мирасны ничек иттереп халыкка җиткерергә микән дип, без бик узак баш ваттык моңа чакылда. Быел туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы дип игълан иттек бит. Менә туган теленең чисталыгы, туган теленең теге русча әйткәндә грамоталыгы турында уйланган чагында без бик күп, бик зур бер проблема алдында калабыз. Идеаль татар телен, эталон булырлык татар телен куян алырга, ул менә безнең фондыбызда саклана. Бу электән язылып алынган спектакльләр, радио спектакльләр, Айрат Арсланов, Фуат абый, Галимуллин кебек зур нәфис сүзләрнең чыгышлары, аларның төрле язучыларның әсәрләрен укулары һәм башкалар. Менә бу эталон булырлык татар телен без бүген ничек иттереп эфирга чыгарга тиешбез дигән бер сорау килеп туган иде. Һәм без менә шушы атналыклар үткәреп, шушы мәсьәләдә миңа калса хәл иттек. Менә бу туган телләр елында бу бик тә кирәкле бер гамәл дип уйлыйбыз без. Туган телләр халыклар бердәмлеге елында тыңлаучыларга тагын нинди проектлар тәкъдим итәргә җыенасыз? Әлбәттә булачак. Без менә шушында зур шәхесләргә аерым игътибар итәчәкбез, аларның юбилейларына игътибар итәчәкбез. Һәм менә шушы туган теленә, татар телен дөнья күләм танылган, ил күләм танылган улы шәхесләр белән бәйләп бару, менә ул безнең тыңлаучыларыбызга бигрәк тә яшьләргә үтемлерәк, тәэсирлерәк булырга тиеш дип уйлыйбыз инде без. Аннан соң менә бу туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына килгән чагында бүтән проектлар да бар. Бу менә Дания Гайнетдинова эшли торган балалар тапшыруларында бара. Раил Садри эшли торган театрга кагылышлы тапшырулар да бара. Шулай ук Раил Садри безнең алып бара Татарстан радиосының Татарстан авазы дигән интернеттагы кушымтасын. Бу да халык тарафыннан яклау тапты, хәтта безнең республика җитәкчеләре тарафыннан яклау тапты. Менә бу эшне әлбәттә безнең директорыбыз Фирдус Гыймалетдинов һәм инде радионың җитәкчесе Тәүфик ага Сәгитов башлап җибәргәннәр иде. Һәм ул менә бүгенге көндә халык арасында матур гына популярлык казанып бара торган бер интернет радиога әйләнеп бара. Һәм тагын бер кызыклы проектыбыз бар. Ул аны инде сер итеп саклап килдек моңа чаклы. Бу без инде тиздән менә эфирга чыгара башлаячакбыз. Мин әтине өйрәтәм дигән шушындай миниатюралар циклын
бу кичкенә 15 минутлык кына форматлы спектакльләр, юмор кушып ясалган миниатюраларда без инде әкренләп тыңлаучыларыбызны, яшьләрне татарчага, аның нечкәлекләренә өйрәтмәкче булабыз. Әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Бүгенге актуаль әңгәмә сәхифәсе кунагы Татарстан радиосының әдәби нәфис тапшырулар редакциясе баш мөхәррире Нәсим Акмал иде.